Түгәрәк өстәл эшчәнлегендә район мәктәпләрендә белем һәм тәрбия бирүче барлык сыйныф җитәкчеләре катнашты. Тәрбия өлкәсендә проблемалар һәрчак туып тора. Шуларны уртага салып сөйләшү, киңәшләшү, әти-әниләр белән берләшеп эшләү мәсьәләләрен хәл итү максат итеп куелды. Бүген безнең бер чыган сораулар, илдәге вазгыять, балаларыбыз алдагы булган мөнәсәбәтләр. Шуларны истә тотып инде тәҗрибәле сыйныф җитәкчеләренең үзләренең эшләре белән бүлешергә һәм инде фикерләрен, тәкъдимнәре белән һәм нәрсә эшләп була, ничек эшләргә була дигән фикергә килеп уртага алып сөйләшергә җыелдык. Семинар яшь укытучылар өчен дә файдалы булды. Алар өлкән укытучыларның эш тәҗрибәләре белән һәм бу уку елында мәктәпләрдә киң колаш алган иҗтимагый оешма Алдынгылар хәрәкәте эшчәнлеге белән дә таныштылар. Үзем яшь укытучы буларак һәм яшь сыйныф җитәкчесе буларак үземнең өлкән коллегаларым белән бик күп яңа үземә файдалы информация алдым. Ничек итеп әти-әниләр белән бергә эшләргә, бердәм эшләргә. Елдан-ел балалар үзгәреп бара, алар яңалыкка омтылалар. Һәм без дә сыйныф җитәкчесе буларак яңалыкка омтылырга, алар белән бергә эшләргә, алар белән бер тулкында барырга тырышырга тиешбез дип уйлыйм мин. Эш тәҗрибәләре белән сыйныф җитәкчеләре лицейдан Эльвира Сыддыйкова, Мөслим урта мәктәбеннән Римма Хәсәнова, гимназиядан Гөлшат Мөхәммәтҗанова уртаклаштылар. Тәрбия уңышлы булсын өчен һәр балага якын килергә, аның проблемаларын белергә, өйрәнергә, вакытында ярдәм итәргә кирәк. Тагын бер кат тәрбия өлкәсендә булган проблемаларыбызны, алда куелачак бурычларыбызны шулар турында киңәшеп алсак дип җыелдык. Бүген һәр балага якын килеп эшләүне оештыру безнең төп бурычларыбызның берсе. Менә әле яңа гына каникулларда инде әти-әниләр сизгәннәрдер һәр сыйныф җитәкчесенә гаиләләрдә булырга дигән бурыч куелды һәм инде бу үтәләдер дигән зур өметтә калам. Мәктәп, укучы һәм әти-әнидән торган өчпочмак үзара аңлашып, килешеп, берләшеп эшләсә, киләчәктә тәрбияле балалар үсәр дигән өметтә калабыз. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.